вот смотри, пришли сразу. Ага, прямой эфир пошел, да? Видишь? А, прямой эфир сейчас можно отслеживать, да? Да, да, да. Вот Ну он. вот ты вот эту карту, которая тебе пришла, Ага, вот. вот прямая трансляция уроков. Вот нажимай на нее, видишь, она сейчас идет. Вот можешь сесть туда, и сейчас ты себя увидишь. Все, красава. Отлично. Как всегда. Скорее всего, җитмәс. Җитмәс. Подхватим. Так, все, хәзрәт килә. Башлыйк, хәзрәт. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah Teala'ya maqtav. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e selamlarımız, salavatlarımız var erişseydi. Barımızdan Allah'ın selam olsun. Hürmetli Müslüman kardeşler, Müslümanlar, hürmetli milletdeşler, hürmetli aksakallarımız. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayırlı işler Allah Teala kabul etsin. Tutkan rızılarımızı ihlas bilen kabul etip, eksiz şeksiz ecir sevaplarını Allah Teala nasip eylesin hemmemizge. Allah sözü belgilep bergen, belgilep berişi şu eksiz şeksiz ecir sevaplarını rıza tutuşlarına bigirek de hem indi көңілдән уйлаган һәр беребезнең күңелдән уйлаган изге теләкләр бар, гозерләр бар. Шушы теләкләр, гозерләр кабул булсын иншаллаһ. Саулык сорыйбыз икән, саулыкны арттырсын, бәхет сорыйбыз икән, бәхетне арттырсын, тынычлык сорыйбыз икән, тынычлыкны һәммәсендә, һәммәсендә шушы изге теләкләр һәммәбезнеке дә кабул булсын иншаллаһ. Ләтайбул әхбарны сезнең белән дәвам итеп. Ягъни ахирәт турында һәрдаим истә булырга тиешлебез. Ахирәткә көн саен хәстәрлек күрәбез. Яңадан тергезелү, кубарылу өчен сурда өрү турында. Аллаһ Субхана ва Тәгалә Исрафилгә, Әй Исрафил, урыныңнан тор, кубарылу өчен сурда өр дип боерыр. Шул чак Исрафил сурда өрер дә, Әй, тәннән чыккан җаннар, әй, черегән сөякләр, черегән тәннәр, әй, киселгән тамырлар, әй, ертылган тиреләр, терелегез, инде хөкемнәрне билгеләү көне җитте, дип кычкырыр. Һәрберсе терелеп торырлар да, як-якларына карарлар һәм шунда күк тишелгән, җир алмашынган, йөкле бияләр йөкләрен ташлаган, кош-кортлар кубарылган, диңгезләр кайныйлар, зобанилар әзерләнгән, кояш җыртылган, үлчәүләр куелган, җәннәт бизәлгән икәнлеген күрерләр. Шул вакыт һәрбер кеше үзенең нинди хәлдә булганлыгын сизеп, белеп торыр. Бу турыда Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә, ягъни Коръән Кәримдә безгә мөрәҗәгать кылып әйтә, Әстәгъфируллаһ. Әстәгъфируллаһ. Калу я вәйләнә ман бәгәссәнә мин мәркадина. Ягъни имансыз кешеләр торырлар да, безне бу йокыбыздан кем уятты дип кычкырырлар. Һәзә мә вәгъдәр-рахман вә садакал-мурсәлун. Мөэминнәр генә бу шул көндер, Аллаһ Тәгалә вәгъдәсе, аны безгә пәйгамбәрләр бәян итте, сөйләгән иде, менә бу шул көндер дип җавап бирерләр. Ишеткәннәр генә шушы көн хакында җавап бирә алачак. Кемнәр ишетмәде яки ишетергә дә теләмәде, алар әнә нәрсә соң бу дип куркып калалар. Ул көнне Расулулла саллаллаһу алейһи ва сәлләм, әнә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән башка барысы да ялан аяк, ялангач хәлләрендә каберләреннән чыгарлар. Сәхабәләр Расулулла саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән Коръәндәге яңа аятьне сурга элелгәч, Эрелгән көнне сез бүлеп-бүлеп булып килерсез дигән аятьнең шушы мәгънәсен сорадылар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бу сорауны ишеткәч, үксеп-үксеп бик озак елады. Шулкадәр каты җылады ки, хәтта күз яшьләреннән өстендәге киемнәре юешләнеп бетте. Бераз тынычланганнан соң, сорау биргән кешегә, Син бик зур, олуг эштән сорадың. Шулай да җавап бирәм. Кыямәт көнендә минем өммәтемнән булганнар, ягъни 12 төркем булып кубарылырлар, диде. Алар, кешеләр арасында фетнә чыгарып йөрүче кешеләр бар. Аллаһ Тәгалә фетнә чыгару кеше үтерүдән дә куркынычрак дип әйтә. Икенче рух, икенче грух дуңгыз сурәтендә кубарыла. Аларга, алар харам ашаучылар. Ягъни, әле бу Мөхәммәд өммәтендә булганнар. Шуңа күрә харамга якын бара күрмә. Нәрсәсе ул харам? Харам дуңгыз ите генә түгел ул харам. Харам ул бисмилласыз ризык кына түгел ул харам. Харам телне дә саклау, харам ул Күңелне дә саклау, уйны да саклау, фикерне дә саклау, күзне саклау, колакны да саклау, бөтен әгъзаларыбызны саклау харам. Чөнки әз генә генә дә, бер тамчы гына харам керде исә, ул харам шундук боза. Нәрсәне боза ул дигәндә, күңелне боза ул. Күңелне начарлыкка өнди ул, начар юлларга өнди ул, нәфесне симертә ул. Нәфесне тазарта ул. Ә ул безгә кирәкме? Юк, әлбәттә, Алла сакласын. Ялган сүзгә колак салып, ялган сүзне өскә чыгарырлар. Харам ашап йөриләр. Өченче бүлек, өченче бүлем, күзсез сукыр булып кубарылырлар, кая барырга да белмәсләр, аларга күп кеше ябышып йөрер. Болары дөньяда, ягъни хөкем иткәндә, тугрылык белән хөкем итмәүчеләр. Ягъни хаклык белән хөкем итәргә. Шуңа күрә кешене хөкем итмә дибез. Кешене хөкем итмә, чөнки белмичә, кайвакытта аңламыйча хөкем итеп куюың бар. Аллаһ Тәгаләнең бер сөекле бәндәсен рәнҗетеп, кимсетеп куюың бар. Ул кеше шулай ул, ул кеше болай ул дип сөйләнеп, кешегә хаксыз рәвештә әйтүең бар. Шуңа күрә кирәкмәгән сүзне сөйләмә. Хөкем итүчеләр бар. Әнә без казыйларга мөрәҗәгать кылабыз. Кешеләр арасында, ләкин Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтә, кешеләр арасында хөкем иткән вакытта сезгә Аллаһ Тәгалә гаделлек белән хөкем итүне боера. Хакыйкатьтә дә Аллаһ Субхана ва Тәгалә сезне хәерле үгет-нәсыйхәтләр белән үгетләп, ягъни үгетләп тора, һичбер шик юк, Аллаһ Субхана ва Тәгалә, Аллаһ Субхана ва Тәгалә бар нәрсәне ишетеп, күреп тора. Бөтенесен дә күреп тора. Дүртенче бүлем, чукрак һәм телсез булып кубарылдылар. Алар үз-үзләренә исләре китеп, сокланып йөргән кешеләр. Шуның өчен дөньялыкта масаеп йөри күрмә. Үз-үзеңә мөкиббән китеп йөри күрмә. Матурлыкмы ул, дәрәҗәме ул, байлыкмы ул, нәрсә генә булса да, яки инде бик күп гыйбадәтме ул, бик күп хаҗлармы ул, руза тотулармы ул, һәрбер кеше үзенең гамәле өчен үзе җавап бирә, һәрберебез үзебезнең гамәлләребез өчен үзебез җавап тота Аллаһ хозурында, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә каршында һәрдаим түбәнчелекле булу, Аллаһ Тәгалә биргән дәрәҗәдә, Аллаһ Тәгалә биргән көч-куәт тә, Аллаһ Тәгалә биргән ризыклар да, байлыкларыбыз да, һәммәсе дә дөньялыкта, дөньялык өстендә кала әле, дөньялыкка киткән соң. Шуның өчен Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтә, һичшиксез Аллаһ Тәгаләгә, ягъни Аллаһ Тәгаләгә масаеп һәм минминлекләнеп йөргән, мактанып йөргән кешене сөйми, яратмый. Бишенче рухның авызларыннан эрен агыр, телләренә чәйнәп кабарырлар. Алары эшләре сүзләренә туры килмәгән галимнәр, телләре белән сөйләгән сүзләрне эшләре белән гамәлдә кылмаучылар. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең шундый бер күркәм булган әнә сүзе, Иман белән гамәл алар икесе дә бер тугандыр. Алар бер-берсеннән аерылмыйлар. Иманы булган кешенең гамәле була. Гамәл ничек соң ул дигәндә, гамәл әнә Аллаһның сүзен ишеттеңме, гамәл кылырга тырышабыз. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең әнә сүзләрен ишеттекме, гамәл кылырга тырышабыз. Шуның өчен гамәл һәрвакытта да тиешле, гыйлем алдыңмы, гамәл кыл. Әгәр үзең шуны үтәмисең икән, үзең шуны башкармыйсың икән, кешегә сөйләп йөрмә. Үзең шуны үтәгәндә генә, әле үтәп, шуны тормышта яшәп аңлагансыңында гына. Әнә бер галимнең әйтә торган сүзе, Нишләп соң сөйләмисең, күпме хәдисләр беләсең, күпме гыйлемнәр өйрәндең, нишләп әзрәк кешеләргә өйрәтмисең, дигәч, аның әнә матур әйткән сүзе, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең бер генә сүзен ишеттем, Телеңне тыйсаң хәерле булыр иде, һаман шул телемне тыеп бетерә алмыйм әле. Шуның өчен, ягъни тагын бер гөруһ, алтынчы гөруһ, ул да булса тәннәрендә җәрәхәтләре белән кубарылучылар. Алар ялган шаһидләр ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә бу турыда Коръән аятендә бар, ялган сүз сөйләүдән сак бул ди. Шулай ук җиденче бүлектәге кешеләр, алар, ягъни шулай аяклары маңгай читләре белән, ягъни маңгайлары бәйләнгән булыр. Алардан бик шундый яман сасы ис килеп торыр. Болар нәфес шәһвәтләренә ияреп, хирыс эшләр белән йөрүчеләр дип әйтелә. Шуңа күрә зинага керешә күрмә. Аллаһ Тәгалә тыйган нәрсәләрдән ерак бул. Аллаһ Тәгалә кушкан нәрсәләргә якын бул. Аллаһ Тәгалә ачыктан-ачык күрсәтеп куйган безгә кайсы хәләл, кайсы хәрам икәнлеген. Шуңа күрә без сакланучылар шушы, ягъни харамнардан. Сигезенче булганы ул да булса исерек кешеләр кебек алпан-тилпән йөреп, ягъни уңга-сулга чайкалып йөрерләр. Болары Аллаһ Тәгалә кушкан вакытларда, ягъни тиешле Аллаһ Тәгалә кушкан малларын тиешле урыннарга сарыф кылмаганнар, тиешле урыннарда ягъни бирмәгән кешеләр, зәкят, гошер һәм башка шуның кебек нәрсәләрне, сәдакаларны бирмәүчеләр. Шуның өчен Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтә, Әй, иман китергән бәндәләр! Ягъни тиешле рәвештә, ягъни шушы үстергән нәрсәләрдән нәфак, инфак кылыгыз, гошер сәдакалары, ягъни таратыгыз дип шушы хакта Аллаһ Тәгалә безгә әнә боера. Шуның өчен Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын вакытында үтәү тиешле. Әгәр бар икән байлыгың, әнә бигрәк тә шушы Рамазан айларында без фитралардан тышкары зәкятләребезне дә, кемнәрнең мөмкинлеге бар, зәкятләребезне дә бирергә ашкынабыз. Чөнки, иншаллаһ Тәгалә, әҗер-саваплары бик зур дәрәҗәдә. Тугызынчы гөруһның тәннәрендә тимер, ягъни шундый тимер ыштан булыр. Болары гайбәт сөйләп йөрүчеләр. Гайбәт шундый бик начар нәрсә, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, Әй иман китергән бәндәләр, кешеләр турында, ягъни фикерләрегезне шулай андый шушы начар уйларыгыздан сак булыгыз, чөнки фикерләрнең кайберләре гөнаһ булуы мөмкин. Бер-берегез артында, ягъни шымчылык кылып йөрмәгез, бер-берегез турында гайбәтләр сөйләмәгез, үзегез үлгән туганыгызның итен шушы ашар идегезме, ягъни җирәндегезме шунда, үзегезнең туганыгызның итен кабыр идегезме дигән кебек нинди начар дәрәҗәдә. Һәм шулай ук руза тоткан әнә кешенең дә, әгәр руза тотып, гайбәт сөйләп йөри икән, аның шушы ач торуыннан бернинди дә файда булмый. Шуның өчен әнә сакланабыз һәрдаим. Рузада булсын, рузадан тыш, гомер бакый үзебезне билгеле бер тәртиптә тотарга тиеш. Әлбәттә, мондый нәрсәне ишетү җирәндерә. Шуның өчен Аллаһыдан куркып, тәкъва булып, хакыйкатьтә дә Аллаһ Тәгалә тәүбәләрне кабул итүче һәм рәхим-шәфкатьле, мәрхәмәтледер. Унынчы ыруг телләре җилкәләренә чыккан булыр, болары сүз йөртүчеләр, ягъни кеше арасында сүз йөртүчеләр. Аллаһ Тәгалә Әлбәттә, үзе сакласын. Начар юллардан, кабих эшләрдән, начар гамәлләрдән изгелекне кылырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен һәммәбезгә. Изгеләр җөмләсеннән булуларыбызны, салих-салихәләрдән булуларыбызны Аллаһ Тәгалә җөмләбезгә, барчабызга насыйп әйләсен. Үзебезгә дә, балаларыбызга да, нәселләребезгә дә изгелектә булырга Аллаһ Тәгалә насыйп кылсын. Акулю каули һаза ва астагфируллаһил азим ва гәфур рахим әл-җәвадул кәрим әс-сәмиуд дуа. Раббана атина.